Татарстанда дарулар белән проблема юк һәм булмаска тиеш. Складларда хастаханәләр өчен 3 миллиард ярым сумлык запас бар. Дару препаратларына дарухана шелтәрендә дә кытлык юк. Хорошо, давайте, пожалуйста. Фармацевт бер вакытта бер клиентка телефон буенча дару препаратлары булуын раслый. Икенчесенә дару сата. Медикаментлар җитәрлек. Естественно, там большое количество. Күп итеп дару сатып алуның мәгънәсе юк, чөнки даруларның куллануга яраклылык вакыты бар. Татарстанлылар даруларны күпләп сатып алмый башлады. Кирәкле препаратларга бәяләр күтәрелер дигән шиктә юк. Барысы да ныклы контрольдә. Проблем с поставками нет на сегодняшний день. Государство регулирует. Тәэмин итү белән проблема юк. Дәүләт дәвалау өчен бик кирәкле дарулар исемлегенә кертелгән препаратларга бәяләрне җайга сала. Җибәрү һәм ваклап сату буенча чикләүләр кертелде. Илебездә җыештырылган препаратлар еш кына чит илнекеннән күпкә арзанрак була. Алар дәвалану өчен яхшырак та әле, дип саный ташламалы дарулар алучы Диана Пирожкова. Всю жизнь жила и считаю, что наши самые лучшие. Гел үзебезнең даруларга өстенлек бирдем. Бер кайчан да артык дару сатып алмадым, борчылмыйм да. Дарулар сатуда өзеклелек булыр дип уйламыйм. Хастаханәләрдә дә дарулар белән тәэмин итүдә проблемалар юк. Складларда гына да хастаханәләр өчен 3 миллиард ярым сумлык дару бар. Ни одна из зарубежных компаний, в том числе транснациональных, известных, выпускающих самые инновационные. Иң инновацион препаратлар җитештерүче чит ил компанияләренең берсе дә Россия базарыннан китү турында белдермәде. Алар Россиягә бик кирәкле препаратлар китерүне дәвам итә. Дару препаратларына санкция кертү аларга кагылмый. Инде хәзер үк Татарстанда икенче яртыеллыкка товар җибәрүне көтәләр. Кайбер препаратлар республикага билгеләнгән вакыттан алданрак та киләчәк. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Казаннан Ростов өлкәсенә гуманитар ярдәмнең чираттагы партиясе җибәрелде. Озак вакыт саклана торган ашамлыклар, ярма, шәхси гигиена әйберләрен, көнкүреш техникасы, балаларга уку язу әсбаплары, буяу, кием салым төялгән йөк машиналарын тиешле пунктка кадәр гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре озатып бара. Зыян күрүчеләргә гуманитар ярдәм күрсәтү дәвам итә. Мохтаҗларга ярдәм итәргә теләүчеләргә гуманитар ярдәм җыю буенча пункт адреслары экранда күрсәтелгән.